Татарстанның халық язучысы Нурихан Фәттахның 44-нең май айында деген повесті буенча фильм төшерелә. Картинаның төп максаты яшь буында тарихка һәм кешелеккә карата мәхәббәт тәрбияләү. Катлаулы һәм кызыклы кино төшерү мизгелләрен хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда күреп кайтты. Сцен 28 кадр 1А. Һәр кадр уйланылган, килештерелгән, әмма бер дубль белән генә кино төшереп булмый. Шуңа да бик катлаулы хезмәт ул. Сценарий, кастинг, төшерү урынын сайлау этаплары артта калган. Хәзер иҗади өлеше. Актерлар арасында Резида Сәләхова кебек яшь буын, Дания Нурлы, Равил Шәрәфиев кебек өлкән буын вәкилләре дә бар. Әтнә, Арча районнарының фильм төшерүчеләргә булышу тәҗрибәсе дә зур. Иҗат төркеме әлеге кадрларны да Әтнә районының Ара авылында төшерә. Аларга кино төшерүдә катнашучылар бик рәхмәтле. Тарихи вакыйгаларны җанландыру өчен шул чор мохиты кирәк. Бу фильмны төшергәндә сугыш вакыты булганлыктан элеккеге ат арбалары табуы, тарантаслар табуы бик кыен бүгенге көндә. Әмма ләкин тырышабыз, табабыз, менә искиләр, чөнки һәрбер нәрсә шушы чорга туры килергә тиеш, һәрбер костюмнар. Чабатаны да белеп бәйләргә кирәк әлбәттә, әмма Нурихан Фәттах язган әсәрнең төп максаты намус, вөҗдан, шәфкать кебек гомум кешелек кыйммәтләрен чагылдыру. Сценарий авторлары да шуңа омтыла. Беренчедән бу гомум кешелек кыйммәтләре турында, икенчедән бу сугыш елларындагы хатын-кызларның, безнең әбиләрнең, әниләренең инде авыр хезмәте, катлаулы язмышы, фаҗигале тормышы, ирләрен, малайларын, улларын, абыйларын, энеләрен югалткан хатын-кызлар, тол хатыннар турында. Гомумән бу сугыш чоры хатын-кызларына үзенә күрә бер истәлек, бер һәйкәл шикелле була инде. Сугыш чоры хатын-кызларына һәйкәл булыр дип төшерелгән киноның язгы күренешләре әзер. Җәйгесе июль аенда дәвам иттерелә. 44-нең май аенда фильмы Татарстан мәдәният министрлыгының матди ярдәме, Татнефть компаниясе гранты хисабына Арча якташлыгы җитәкчелегендә төшерелә. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары, Әтнә районыннан.